Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Вакытында ярдәм итү өчен булышалар. Ол халкына особенно медицина ярдәме күрсәтүнең сыйфатында бик зур чагылыш табачак. Татарстан медицина учрежденияларына бүген яңа транспорт чаралары тапшырылды. Яңа автомобильләрне Динә Исәметдинова да күрде. Кэшбэк ала алмыйлар. Обратилась я в центр Ял, они мне разъяснили ситуацию. Балаларның ялы өчен ни өчен өстәмә акчалар түләнмәй. Проблеманы слаңсны җаны фирәндә. Берләштерүче үзәк. Игелеген күрергә насип булсын, монда килергә насип булсын. Биектаудагы яңа ислам үзәге ачылышыннан Гөлназ Сәйфетдинова. Милли музейдан Казан изге ана иконасы соборына. Минем өчен ул зур гордость. 2016 елда мин ул икона белән эшләдем 2 ай. Нинди кыйммәтле экспонатны музей фондларыннан яңа ачылачак гыйбадәтханәгә тапшырдылар. Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Татарстанның 42 район хастаханәсе 90 яңа Lada Largus автомобиленә ия булды. Аларны баш табибларга Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Бу сәламәтлек ил күләм проекты һәм 2021-2025 елларда Татарстанда сәламәтлек саклау учреждениеләренең беренчел звеносын яңарту программасы буенча тормышка ашырыла. Быел барлыгы 413 машина биреләчәк. Яңа транспортка ия медицина хезмәткәрләре шатлыгын Динә Исәметдинова да уртаклашты. Машинаның сертификатын тапшырам. Машиналар Татарстандагы 42 район үзәк хастаханәсенә бирелде. Бу сәламәтлек саклау учреждениеләренең беренчел звеносын яңарту программасы нигезендә башкарыла. Коронавируска бәйле вазгыять катлаулы чорда мондый ярдәм бигрәк тә кирәк ди Рөстәм Миңнеханов. Хәерле сәгатьтә булсын, бу машиналар игелекле булсын. Безнең кемгә нинди ярдәм кирәк, вакытында күреп, вакытында ярдәм күрсәтеп, кешеләрнең тормышын саклауда сезнең өлешегез бик зур. Шуңа күрә сезгә һәммәгезгә дә рәхмәт. Медицина ярдәме күрсәтү өчен шартлар тудырылган. Актаныш районы үзәк хастаханәсенә бүген 3 яңа автомобиль китәчәк. Ишендә мобиль носилкалар һәм кирәкле дарулар белән букча. Беренчеләрдән булып транспорт чарасын хастаханәнең баш табибы бәяләде. Булар инде безнең врачебный амбулаторияларга биреләчәк, участковый больница һәм фельдшерский, акушерский пунктларга биреләсе машиналар. Авыл халкына райцентрга барырга ераграк булса, ушу машиналар килеп, аларга или алып китәчәкләр үзәк хастаханәгә, или шунда үз урында ук тиешенчә медицина ярдәме күрсәтәчәкләр. Авыруларга ярдәм итү тизләтелсә, шоферларга уңай эш шартлары каралган. Автомобильләр замана таләпләренә туры китереп җиһазландырылган. Мультируль, кабинада кондиционер һәм Bluetooth эшли. Бу инде шалтыратуларны куркынычсыз һәм юлдан аерылмыйча гына кабул итәргә мөмкинлек дигән сүз. Гадәттән тыш хәлләр өчен СОС тимәсе бар. Быел республикада сәламәтлек саклау учреждениеләренең беренчел звено оешмаларын яңарту программасы буенча 413 автомобиль тапшырылачак. Быел без медицина хезмәткәрләре көнендә 150 Largus машинасын һәм 43 Ford Transit автобусларын тапшырдык. Бүген 90 автомобиль. Яңа машиналарны бүген үк республика районнары хастаханәләренә алып кайтып киттеләр. Динә Исәметдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Соңгы тәүлектә Россиядә тагын 24633 кешегә ковид диагнозы куелган. Иң күп авыручылар гадәттәгечә Мәскәүдә 4000ннан артык, Мәскәү өлкәсендә 2500 кеше, Санкт-Петербургта 1938, Башкортстанда 249 очрак. Татарстанда соңгы тәүлектә тагын 55 кеше коронавирус йоктырган. Аларның 15-е хастаханәдә, 40-ы өйдә дәвалана дип хәбәр итә республика штабы. Татарстанда тагын 5 кеше ковидтан үлгән, бу 63, 75, 80 һәм 90 яшьлек хатын-кызлар, 67 яшьлек ир-ат. Ярминкәләр үткәрү санын 2 тапкырга арттырырга, яшелчәләрне саклау өчен өстәмә мәйданнар төзергә, күпләп сату тарату үзәкләрен күбәйтергә. Россиядә яшелчәгә бәя артуга каршы шулай көрәшергә тәкъдим итәләр. Хәзер халык кеременең 40%-ын азык-төлек алуга тота. Чөнки быел илдә бәрәңге бәясе былтыргы белән чагыштырганда 165, кишер 350, кәбестә бәясе 215% арткан. Моны яшелчә җитештерүчеләрдә товар бетү белән аңлаталар. Былтырга запаслар җитмәгән, яз салкын булу сәбәпле быелгылары өлгермәгән инде. Әмма июль уртасында олар сатуга чыга башлады диләр белгечләр. Шуңа якындагы 2 атнада яшелчә бәясе белән вазгыять үзгәрергә тиеш. Моның өчен төрле чаралар тәкъдим ителә.
Приняты меры поддержки по предприятиям птицеводческой отрасли. Быйыл кышчылык тармагына 1 миллиард сум, шикәр һәм сыйык май тармагына 9 миллиард сум, ипи пешерүче һәм он җитештерүчеләргә 4 миллиард сум акча бүлеп бирелде. Бу бәяләрне арттырмау өчен эшләнә. Яшелчә үстерү мәйданнарын, аларны саклау урыннарын тагын да күбәйтергә кирәк. Хәзер булганнарына 8 миллион тонна гына сыя. Бу аз. Яшелчә хакын төшерүне җитештерүчеләрдән генә түгел, кибетләрдән дә таләп итәчәкләр. Бәяләр кайчан кими башлар? Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Кэшбэксыз калалар. Безнең редакциягә балаларны лагерьгә юллама сатып алган бер юлы берничә гаилә мөрәҗәгать итте. Исегезгә төшерәбез, сабыйларын ял итәргә җибәргән ата-аналарга компенсация тиеш. Хөкүмәт карары май аенда чыккан иде. Күпләр вәгъдә ителгән кэшбэкны алган инде, бу ата-аналар кертемнең 50% тәшкил итә. Ни өчен аны бөтен кешегә дә бирмиләр? Руслан Хөснетдинов материалы. Нам сказали так в центре Ял, необходимо выкупить до 25 числа. Гагарин лагерына юлламаны диләре Әдиятуллина 9 яшьлек улы өчен 24 майда сатып ала. Смена 18 көн 4-сеннән 21 июньгә кадәр дәвам иткән, ләкин кэшбэкны кайтарып булмый. Обратилась я в центр Ял. Бу хәлләргә ачыклык кертү өчен Ял лагерына мөрәҗәгать иттем. 15 июньнән башлап дәүләт хезмәте порталында гариза язырга кирәк диделәр. Барысында алар кушканча эшләдем. 2 көнлек минем гаризаны кире кагулары турында хәбәр килде. Бу ата-аналарның балалары беренче сменада ял иткән һәм хөкүмәтнең кэшбэкка кагылышлы 2 карары бар. Аның беренчесе нигезендә 25 майга кадәр юллама сатып алучылар кэшбэкка хокуклы. Тик моның өчен лагерь коммерцияле саналырга тиеш. Около 800 путевок мы 800 юлламаны без 25 майга кадәр саттык. Хөкүмәт карары нигезендә Татарстан бюджетыннан субсидия алган ата-аналарга кэшбэк каралмаган. Татарстанның яшьләр министрлыгында проблема турында беләләр. Мондый хәл республиканың барлык районнарында да күзәтелә ди. В данном случае все условия реализации. Бу очракта әлеге программаны гамәлгә ашыру шартлары федераль үзәк тарафыннан билгеләнә. Кызганычка каршы төбәк дәрәҗәсендә әлеге программаны без үзгәртә алмыйбыз, бары тик карарны гына үтибез. Татарстанда җәйге ял өчен 23 мең ата-ана кэшбэк акчаларын кайтарган. Бу юлламаны 25 майдан соң сатып алучылар. Әлеге очракта аның коммерцияле булганмы, әллә дәүләтнекеме роль уйнамый, ә кэшбэк ала алмаган ата-аналар прокуратурага мөрәҗәгать итәргә җыена. Руслан Хөснетдинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан Ички эшләр министрлыгына Финика финанс оешмасына карата беренче шикаятьләр килгән. Бу хакта бүген хокук сакчылары журналистларга сөйләде. Исегезгә төшерәбез, моңа кадәр аларга карата законсыз банк эшчәнлеге турындагы маддә буенча җинаять эше кузгатылган иде. Финиканың лицензиясе кешеләрдән акча җыю өчен рөхсәт кәгазьләре дә булмаган. Оешма юридик зат буларак Россиядә теркәлмәгән иде. Узган атнада җитәкчеләре Финиканың януында бер-берсен гаепли башлады. Татарстан прокуратурасы алданган кертимчеләрдән гаризалар алынмау хакында белдергән иде. Хәзер исә шикаятьләр яза башлаганнар инде. Не больше 10, но, скажем так, это просто информация на сегодняшнюю минуту. Бүгенгә онлап гариза бар, әмма бу сан үзгәрергә мөмкин. Әлегә алар тикшерелә. Җинаять эше финанс пирамидасы оештыру маддәсе буенча кузгатылган иде. Үзәк банкка сораулар җибәрдек. Алданган кертимче хәлендә калмас өчен инвестицияләр кертүнең финанс тәртибе бар. Кырбан гайту уңайнан бәйрәм намазын яңа мәчеттә укыячаклар. Бүген Биектау районында бердәмлек ислам үзәге ачылды. Ул районның барлык 52 мәчеттән имамнарын берләштереп торачак. Моннан тыш биредә мәдрәсә бар, уку эшләре оештырыла. Ачылыш тантанасында президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул ислам үзәгенә нинди хәйр фатихасын бирә? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Үзәкнең мәхәббәт бинасы ерактан ук күренеп балкып тора. Бүген ул рәсми рәвештә беренче кунакларны кабул итте. Мин үзем дә Биектау районында эшләдем. Монда бер нәрсә монда басу иде. Монда хәзер менә тормыш гөрләп тора. Әлбәттә безнең әгәр дә үзебезнең гариф-гадәтләребезне, әгәр дә милләтебезне, телебезне без сакламасак, дин ул беренче чиратта бу эшкә иң уңай, иң кыска юл. Монда онлайн безнең Булачак мәчет урынына нигез ташын 2015 елда салалар. Җирле эшмәкәрләр, хәйриячеләр көченнән килгән һәркем булыша. Акчалатада төзүчеләргә ярдәм итеп тә, дуга белән дә. Рөстәм Миңнеханов мәчетнең бизәлеше, монда эш оештырылышы белән таныша. Тышкы һәм эчке матурлык, эчтәлек белән дә баетылачак. Бина оештырмасын дигәндә, каникулда булган балалардан файдаланып, аларны әзрәкенә җитә торабыз. Президент биредә Казандагы мәдрәсә филиалын оештырырга тәкъдим итте. Биредә дини белем бирү йорты ел әйләнәсе эшләячәк. Бер юлы 60 балага исәпләнгән. Уңайлылык өчен 5 уку бүлмәсе булдырганнар. Ашханә, йокы бүлмәләре, конференция залы бар.
Монда килеп, мәсәлән, шул ук Казаннан чакырып, хәзрәтләрне яисә үзебезнең яшь имамнарыбыз, хәзрәтләребез, әле генә мәсәлән мәдрәсә бетергән имамнарыбыз шул ук үзебезнең олы яшьтәге хәзрәтләребезгә, имамнарыбызга дәресләр бирәчәкләр. Ират һәм хатын-кызлар өчен аерым намаз бүлмәләре, эш һәм ял көннәрендә биредә төрле мастер-класслар оештыру каралган. Әйтик, бүген биредә ханымнар һәм туташларны яулык бәйләү серләренә өйрәтәләр. Кызлар бераз яулыкны күтәрәбез дә, тигезләп, азыртка таба яулыкны беркетәбез инәләр белән. Кыскасы, үзәк буыннар бәйләнешендә өзми, ул улысы кешесе өчен ачык. Күптән кирәк, нигә дигәндә безнең районда халык саны арта, мөселманнар саны да бик күп арта, мәчетләр дә арта. Һәрбер мәчеттә бит инде булырга тиеш кешесе безне алып барырга, дөрес юлга барырга. Мәрҗани хәзрәтебезнең шундый бер сүзе бар. Эш әйбер динебездә булмаса да динебезне саклый. Алар гырыф-гадәт, милли кием һәм тел. Бу эш әйберне без сакласак, алар да безнең динебезне саклаячак иншаллах. Бердәмлек Биектауның төп мәчете булачак. Инде иртәгә биредә тәүге бәйрәм намазы укыла. Биектау районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Корбан гает уңайыннан Татарстанның барлык мәчетләрендә бәйрәм намазы укылачак. Алар ковидка каршы көрәш кагыйдәләре кысаларында узар дип планлаштырыла. Республиканың Диния нәзарәте өлкән яшьтәге кешеләргә җәмәгать урыннарына бармаска киңәш итә. Корбан чалу йоласында заказ ясап урынга бармыйча гына үтәргә мөмкин. Итен өйгә китерү хезмәте каралган. Иртәнге 3 сагать 10 минуттан башлап Казанның Галиев мәчетеннән турыдан-туры трансляция оештырылачак. Камил хәзрәт Сәмигуллинның бәйрәм вәгазен һәм гаит намазын ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета телеканалларынан карарга мөмкин. Башкалада бәйрәм намазы 4-нче яртыда укылачак. Шуңа мәчетләр яныннан узучы җәмәгать транспорты үз хәрәкәтен төнге 3-нче яртыдан башлый. Намаздан соң исә Корбан чалырга барырга була. Аны 3 көн дәвамында Казанның 17 мәйданында чалачаклар. Казанда Корбан гает уңайыннан Горький исемендәге үзәк мәдәният һәм ял паркында иртәгә Корбан фест гаилә фестивале узачак. Татарстан Диния нәзарәте матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, бәйрәм Казан шәһәренең Вахитов һәм Идел буе районнары мөхтәсибәте тарафыннан үткәрелә. Катнашучылар мөнәҗәтләр, нәшидләр, шигырьләр тыңлый алачак, аниматорлардан тамаша, велошоу күрсәтеләчәк, моннан тыш конкурслар, осталык дәресләре, интеллектуаль уеннар оештырыла. Милли музейдан Казан изге ана иконасы соборына бүген Татарстан фондында 80 ел сакланган уникаль экспонат көмеш рамны башкала епархиясенә тапшырдылар. Тантанада Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл катнашты. Алтын йөгертелгән бу көмеш кысаларда 1904 елга кадәр Казан изге ана иконасының төп нөсхәсе урнашкан булган диләр. Хәзер рамнар шул ук исемне йөрткән соборда урналачак. Ул 21 июль көнне ачыла. Кыйммәтле ядкарны музейдан гыйбадәтханәгә кадәр ничек алып бардылар һәм бу вакыйга нинди тарихи әһәмияткә ия? Алдагы репортажда. Непосредственно оклад на икону. 6 кисәктән торган 17нче гасырга караган әлеге уникаль экспонат Татарстанның Милли музей фондына 1939 елда Петропавловск чиркәвеннән китерелә. 1904 елга кадәр әлеге рам, ягъни кысаларда Казан изге ана иконасының төп нөсхәсе сакланган диләр. Аны музейдан соборга затырга Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл да килде. Представляете, сколько миллионов людей прикасалось к этому, к этой святыне. Дини бәйрәм күренешләре сурәтләнгән көмеш экспонат шул хәдер оста итеп алтын белән йөгертелгән ки, аны яңарткан рәссам-реставраторга эштә калмый диярлек, таушалган урыннарын гына тәртипкә китердем ди. Беренче тапкыр әле 2016 елда ук. Минем өчен ул зур гордость. 2016 елда мин ул икона белән эшләдем 2 ай. Быел бер ай. Так что особый сложностьлар монда булмады. Аны бик көчле осталар эшләгәннәр. Кыйммәтле экспонатны музейдан алып чыгу өчен агачтан махсус тартма ясалган. Аның зурлыгы көмеш кысаларның зурлыгын кабатлый юлда алып барганда бәрелмәсен өчен берничә кат кәгазьгә һәм йомшак материалга төрәләр. Чак кына кырып утыра һәм кадаклап куела. Кыйммәтле экспонат соборга бронеләгән автомобильдә юл ала. Махсус машина Милли музейның ишек алдында туктый. Кораллы сакчылар күзәтә. 2 километр юл тыныч узсын өчен күз кылак булырга кирәк. 10 минутта
Узмы экспонат тиздән ачылачак ибадәтханәгә килеп җитә. Монда соңгы әзерлек эшләре алып барыла. Тарихи ядкәр түрдәге стендларның берсендә эленеп торачак. Сердце наполнено такими большими чувствами благодарности. Йөрәктә әлеге соборны төзүчеләргә карата олы рәхмәт хисләре. Ул республикабызда яшәүчеләрнең дустана мөнәсәбәтләренә тагын бер ныклы нигез. Соборда бар да яңа төзелеш материалларда, картиналарда, бу тарихи ядкәр анда үткәннәрне һәм бүгенгене тоташтырып торучы символ ролен үтәячәк. Тамашачылар кыйммәтле ядкәр белән 21 июль көнне Казан Изге Ана иконасы соборы ачылышында хозурлана алачак. Тарихи вакыйгада республика җитәкчелеге һәм Россия патриархы катнашыр дип көтелә. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Казан Изге Ана сүрәтенең мәгънәсе нәрсәдә? Россия һәм дөнья цивилизациясының тарихи, мәдәни һәм рухи үсешенә ул нинди йогынты ясаган? Бу һәм башка сораулар турында халыкара фәнни гамәли конференциядә фикер алышалар. Ул Казанда уза. Казан Изге Ана иконасы соборы ачылышына багышланган. Чарада йөзләп спикер чыгыш ясый. Теманың максаты соборның тарихын, асылын төрле яклап ачу. Каждое такое заседание. Һәрбер мондый утырыш тарихта кечкенә генә булса да ачыш ясарга мөмкинлек бирә. Иконаның асылы турындамы яки дөньяга йогынтысы турындамы яңалык ишетәбез. Президент Владимир Путин стратегик үсеш һәм илкүләм проектлар буенча совет утырышын уздырды. Видеоконференция режимында анда Рөстәм Миңнеханов та катнаша. Владимир Путин пандемияның планнарга берникадәр үзгәреш кертүен әйтә, әмма бу стратегияны яңадан карарга кирәк булачак дигән сүз түгел ди. Киресенчә, барлык хакимият органнары да эш темпларын арттыру өчен җаваплы. Дәүләт башлыгы сүзләренчә, илкүләм проектлар мәгариф, фән, сәнәгать тармагында яхшы нәтиҗәләр бирде. Тагын бер мөһим максат ул гаиләләргә ярдәм. Мы последовательно двигались вперед, потому что всегда, даже в самое трудное время, держали в фокусе наши общие национальные цели, которые близки и понятны каждому гражданину страны. А это подъем наших регионов, городов и поселков, создание новых рабочих мест, благополучие и достаток российских семей. Рөстәм Миңнеханов бүген Афганстан Ислам Республикасының Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Сәид Таип Джавад белән очрашты. Сүз сәүдә, икътисади һәм гуманитар өлкәләрдә хезмәттәшлек турында барды. Татарстандагы КАМАЗ, Казанның вертолетлар заводы, КЭР холдинг кебек компанияләрнең Афганстанда эшләү тәҗрибәсе бар инде. Республика нефть химиясе, машина төзелеше һәм дарулар җитештерү өлкәсендә экспорт күләмен арттырырга ниятли. Ел ахырына кадәр Татарстан дәүләт хезмәтләре порталында 44 төрле яңа бүлек барлыкка киләчәк. Искәртеп узабыз, Россия президенты Владимир Путин 2022 елга барлык мөһим хезмәтләрне электрон форматка күчерү бурычын куйган иде. Хәзер анда 2,5 миллион артык Татарстанны теркәлгән. Күптән түгел ведомстводан тыш сак өчен түләү, транспорт картасы балансын тулыландыру һәм судларга язылу кебек хезмәтләр дә өстәлә. Активным пользованием портала государственных муниципальных услуг. Татарстан халкының 750 меңе актив төстә дәүләт хезмәте порталыннан куллана. Һәр 4нче гаилә трак коммуналь хезмәтләре өчен шуннан түли. Сентябрьдә Дәүләт Думасына сайлауларда катнашу өчен документларын бүген Илья Вольфсон округ сайлау комиссиясенә тапшырды. Татарстан Дәүләт Советы депутаты Идел буе бер мандатлы округы буенча бара. Бу елның язында ул биредә Бердәм Россиянең праймеризында яхшы күрсәткечләргә иреште. Округ комиссиясе документларны 10 көн дәвамында карый. Шуннан соң кандидатны теркәү турында карар кабул ителәчәк. Аннары Илья Вольфсон сайлау фондын ачып үзенең ышанычлы затлары белән эшли башлый ала. Планирую встречаться с людьми. Халык белән округта яшәүчеләр белән очрашырга, район, шәһәр башлыклары, район активлары, зур предприятие хезмәткәрләре белән күрешеп сөйләшүләр узачак, актив сайлау алды кампаниясын алып барачакбыз. Бүген Дәүләт Думасы сайлауларында катнашу өчен документларны Олег Морозов та тапшыра. Дәүләт Думасының хәзерге депутаты Бердәм Россиянең Түбән Кама бер мандатлы округы праймеризында җиңә. Кандидатны теркәү карары 10 көн эчендә кабул ителәчәк. Шуннан соң Олег Морозов сайлау счетын ачып сайлау алды кампаниясын башлый ала. 44 документа я подавал в партию. Бүтән сорауларга җавап булсын өчен мин партиягә 44 төрдәге документ тапшырдым. Бу дөрес тә, кандидат сайлаучылар алдында ачык булырга тиеш, комиссиядә сайлау кампаниясенә кемне тәкъдим иткәнен аңларга тиеш. Институтлар мәдәният илкүләм проекты кысаларында цифрлаштыруга басым ясый. Казан Дәүләт мәдәният институты электронный Казгик платформасын булдырган. Аның ярдәмендә пандемия вакытында уку-укыту, фәнни һәм иҗади чаралар дистанцион форматта узган. Институт хакатон форумында катнаша. Аның ярдәмендә мәдәни объектлар буенча виртуаль сәяхәт оештырыла. Мәдәният өлкәсендә өзлексез белем бирү һәм кадрларның квалификациясын арттыру үзәге актив эшли. Бүген анда бөтен Россиядән 3500 кеше белем алса, киләсе елга аларның саны 4000-гә җитәр дип көтелә.
Biz bütün Россия Федерациясын специалистларны, мәдәният специалистларны һәм җитәкчеләрне укытабыз. Библиотека өлкәсендә, китапхана өлкәсендә, музей өлкәсендә һәм мәдәният өлкәсендә. Быел Казанда 832 укучы мәктәпне медаль белән тамамлаган, 125 Татарстанлы, Казанлы исә имтиханны 100 балга тапшыра. Айруча рус теле, математиканы яхшы биргәннәр, Россия буенча уртача күрсәткечтән 3-5 балга югарырак. Бу соңгы берничә елда күзәтелә торган күренеш. Быел сайлап алу имтиханнары исемлегенә беренче тапкыр Кытай теле дә өстәлгән. Шулай да иң популяр фәннәр булып профильле математика, җәмгыять белеме, физика, информатика һәм биология санала. Казанның Зәңгәр күлләре Россия хәзинәләре конкурсында катнашачак. Бу хакта Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитеты җиткерә. Зәңгәр күлләр табигый объект номинациясендә тәкъдим ителгән. Бәйге онлайн форматта үтә, анда теләгән һәркем тавыш бирә алачак. Конкурсның максаты Россиянең истәлекле җирләрен билгеләүне түгел, илебезнең туристлык картасында яңа урыннар ачу. Номинантлар өчен табыш бирү National Geographic Россия сайтында 10 октябрьгә кадәр бара. Нәтиҗәләр ноябрьдә билгеле булачак. Бүген Казанның авиатөзелеш районында Рәхмәтулла мәчете ачылды. 1 ел элек Гарәфә көнендә әлеге Аллаһ йортының ярым айын урнаштырганнар иде. Әлеге мәчет районның социаль шәһәрчек өлешендә бердән-бер корылма. Рәхмәтулла Аллаһның рәхмәте дигәнне аңлата. Эш башланган вакытта авырлыклар күп булса да, мәчетне төзеп чыга алдык ди оештыручылар. Инде иртәгә биредә Корбан гаете уңаеннан бәйрәм намазы узачак. Аллаһ йортының ачылышына халык ишек алдын тутырып килгән иде. Мәчет төзелешен башлап йөргән һәм үз эшен керткән кешеләргә төрле бүләкләр дә тапшырылды. Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Мәчет төзелү кирәк ул, бик тә кирәк. Эше бушылмасын балакайым. Күп келсен кешеләр. Бүгенге көн бик бәйрәм шикелле. Бәлкем без бу мәчетнең ачылышын бик көттек. Менә балалар белән килдек. Көттек, бик зур бәйрәм безнең өчен. Икеләтә бәйрәм, Корбан гаете икеләтә бәйрәм. Бик шатланып шушы вакыйганы уртаклашырга дип Казан шәһәренә, Чаллы шәһәреннән килдек. Мәчет 500 квадрат метр мәйданны билионда намаз уку бүлмәсе, балкон, дини бәйрәмнәр уздыру өчен зал бар. Иман йортының ишек алдында бәрәкәт чишмәсендә ачтылар. Тиздән монда балалар мәйданчыгы да урнаштырачаклар. Бүген санап утырган идем, 2 елда 40 көн икән бүген. Төзи башлаганга беренче теге җирне алып катлабан кызы башлаган. 2 ел вакыт узган безнең. 2 ел эчендә кемнәр белән генә эшләмәдек, кемнәр генә килмәде. Әлхәмдүлилләh, бу мәчетне бөтен халык белән, бөтен шәһәр белән төзедек дип әйтсәк тә дөрес булыр. Җәйге лагерь планлаштырып торабыз, иншалла, август аенда. Һәм шулай ук 1 октябрьдән дә балалар өчен дәресләр каралган. Һәм алар гына түгел, гади дәресләрдән түгел, без сәләтлек балаларны җыясыбыз килеп, аларны инде дөньяви яктан үстерәсебез килә. Телләр ягыннан гарәп теле мәсәлән. Балалар Юрий Куклачев белән бергәләп күңел ача. Бүген Казанның Ярдәм мәчетендә нәниләр өчен зур бәйрәм тамаша уздырдылар. Ул әлеге комплексның эшли башлауына 8 ел тулу уңайнан үткәрелә. Чараның төп кунагы Россиянең халык артисты, балалар өчен Песиләр театрын булдырган шәхес Юрий Куклачев. Нәниләрнең күңелен ничек күрделәр бәйрәмдә, Инзилә Хусейнова да булды. Давайте все мы будем человечнее. Аны балалар бик ярата. Ул үзе дә алар белән бергә бии, җырлый, күңел ача. Россиянең халык артисты беренче Песиләр театрын булдырган күренекле шәхес Юрий Куклачев Казанда. Быел шәһәрдә ярдәм комплексы эшли башлаганга 8 ел. Шул уңайдан мәчет ишек алдында балалар өчен күңелле бәйрәм оештырганнар. Казань для меня как родной город. Казанга килергә бик яратам. Татарстан президентыннан яхшылык дәресләренең мәктәпләрдә дә укытыла башлавын сорадым. Балаларны кечкенәдән үк игелек кылырга өйрәтеп үстерергә кирәк. Башка вакытларда мәчеттә тынычлык хөкем сөрсә, бүген биредә шаугыр киләләр. Балалар өчен төрле мастер-класслар, ял итү, күңел ачу урыннары булдырылган. Үз куллары белән матур сувенирлар ясыйлар, артистларга кушылып җырлыйлар. Бәйрәмнең төп кунагы Юрий Куклачевны күрүгә алар аеруча шат. Ул шундый сөючән, матур, акыллы, һәм бөтен кешене елмайтыра, һәм җырлата. Без мастер-класс эшләдек. Миңа мастер-класс бик эшләде. Бүген бик күңелле булды. Бүген Ярдәм мәчете ишек алдында менә шундый зур бәйрәм гөрли, биредә кечкенә генә сабантуй дисәк тә ялгышмабыз. Менә монда балалар үзләренең осталыкларын көрәштә күрсәтсәләр, биредә инде барысы да бергә аркан тартырга да була. Киттекме? Әйдәгез.
Ярдәм мәчетендә 8 ел эчендә бик күпләргә булышалар. Биредәге тернәкләндерү үзәгенә дәваланырга чит төбәкләрдән дә киләләр. Киләчәккә планнары да зурдан. Тернәкләндерү үзәген зурайтып, тагы да уңайлырак шартлар булдырырга телиләр. Шәкертләр өчен Коръән дәресләре укыта торган мәктәп төзергә дә ниятләре бар. Балаларыбыз безнең киләчәк, шуңа күрә инде без күбрәк балаларга, яшь-үсмерләргә басым ясыйбыз. Ул гомумән инде бәйрәмнәрдә генә түгел. Шулай инде ел дәврендә дә безнең мәчет тарафында дәресләр алып бара ул. Бәйрәм Корбан гаете алдыннан үткәрелә, чөнки балаларның күңелен күрү иң изге һәм саваплы эш санала. Инзилә Хөсәйнова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде. Матур кичләр сезгә. Снижение цен на автомобили Nissan в автоцентре РРТ. Только сейчас от 999 тысяч. Спешите в автоцентр Nissan на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Хотите попробовать самый вкусный помидор в своей жизни? Вырастите его сами. Сахарные томаты от Сидек – это разноцветная коллекция невероятно вкусных и мясистых сортов томатов. Покупайте семена Сидек онлайн и в магазинах города. Хочешь на море? Дельфинарий приглашает. Феерическое шоу с морскими животными, незабываемое плавание и фото с дельфинами на память. Телефон в Набережных Челнах 999-723. Хорошую аптеку я могу угадать с 3 нот. Большой ассортимент, теплое отношение к покупателям, постоянные акции и низкие цены. В аптеках Фармленд Полисорб 35 грамм 333 рубля. Линекс Форте 14 капсул 555 рублей. Фармленд, что надо. Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Лента поздравляет с праздником Курбан-Байрам и подготовила специальное предложение. Филе куриное халяль Латифа 259 рублей за килограмм. Молоко Вкусняев 930 граммов 54 рубля. Лента. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик июль ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш Бөгелмә, Баулы Вознакайда төштән соң яңгыр явачак. Салкын атмосфера фронты тәэсирендә республикабызда явым-төшемнәр арта. Татарстанның 70% территориясендә яңгыр явачак. Урыны белән яшен вакытында көчле җил көтелә. Шулай ук без явы мөмкин төньяк чыгышта температура 32 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензеләйстә иртән аяз булса да, төштән соң көн булытлы. Салкын атмосфера фронты озак тоткарлану сәбәпле чәршәмбедән һава шартлары үзгәрә башлый. Бераз суыта, явым-төшемнәр арта дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балташта көн аязучан булытлы булачак, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көндез яңгыр явачак, кич белән явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта шулай ук һава шартлары үзгәрә, температура 30 градус. Халык сынамышлары буенча июль иртәсе салкынча булса, көндез яңгыр яумас диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җитәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм булар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протест читтә торсын. Без буны хәтта некроз стадиясендә дә торгызырга сәләтлебез. Операциясыз бортик бер укол ярдәмендә. Хәзер үк доктор Оз медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Казанда төштән соң яңгыр явачак, 28 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 62%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, хәерле бәрәкәтле эш атасы телим сезгә. Исән-имин булыгыз.